Görgенimizчә, безнең йорт урманга бик якын менә. Уч төбендә урман. Аннан безгә бик матур дусларыбыз төшкәлиләр. Güzel дусларыбыз, аюлар, кабан дуңгызлары, төлкеләр һәм инде әлбәттә куяннар. Алар нәрсәгә төшәләр? Әлбәттә кунакка. Менә, күрәсезме? Бу йортта да яшибез һәм менә бу сарайда безнең күрәсез, шушы алар тишекләр табып, кирип, шушы ашарга эзләп, мусор капчыкларында актаргалыйлар. Һәм инде аларның шушы җәнлекләрнең иң яраткан ризыклары әлбәттә алар җиләк җимеш. Ул кура җиләге дисеңме? Алма агачы, чия һәм башка шушы җиләк җимеш агачларын алар бик яраталар. Без инде 3 ел буе һәр ел агач утыртабыз һәм безнең яраткан куяннарыбыз монда төшеп, шу агачларны рәхәтләнеп, безнең рөхсәттән башка жалтыраталар, без ел сайын утыртабыз. Менә шушы форсаттан файдаланып, минем дә сезгә бик матур, бик яхшы киңәшем бар. Шушы алма агачларны саклыйбыз дисәгез, һәм инде күп кеше аңа шундый җайланмалар әзерли, агачлар белән турап, такталар белән уратып алалар. Бик яхшы җайланма. Менә шушындый һәм инде соклардан калган, менә шушындый пластмасс, менә шундый буш савытларны ташламагыз. Менә куяннар, төлкеләр, башка җәнлекләр шушы агачларыгызны кимереп ашап бетермәсен дисәгез, менә шушыларны аласыз һәм инде кисергә кирәк. Кисергә, әлбәттә төбен һәм менә башын кисеп булмый, аның өчен инде махсус җайланма кирәк. Тимер кисә торганмы ул, менә шундый җайланма белән кисергә кирәк. Менә шулай дип кисәсез дә, һәрберсен менә шулай итеп, мул түгәрәген шулай ук җайланма кирәк, менә эретеп түгәрәкләргә кирәк. Һәм менә агач, күрәсезме, агачның төбенә менә шулай итеп киертеп куярга кирәк. Менә киселгән җайланмасын менә шулай итеп киертеп. Мосын да шулай. Һәм инде кирәк икән, өстендә менә шулай итеп киертеп куясың. Һәм инде алма агачка, чия, виноград һәм башка җиләк җимеш агачына куян да, төлке дә бөтен бернинди җәнлек тә килми. Бу киңәшем, чөнки 3 ел шушы яраткан куяныбыз бөтен агачларны кимереп ашап бетергәч, без шушы менә шушыңа минем башка менә шундый фикер килде. Менә шулай итеп куйдык. Кемгә ошый? Әлбәттә үзегез кулланырга мөмкин һәм агачларыгыз да исән сау булыр. Менә әле башкаларын әле капламаган, монысын инде сезгә үрнәк итеп күрсәттем. Менә шундый хәлләр. Низамиевлардан бик күп сәлам.